Қалмағыз, мен Рүстем Нұраев. Яңа вики дәріс жазырға болдым. Көптен yazғаным жоқ. Бүгін 26 ноябрь. Айдың соңғы якшәмбесі, ял күні. Әсейлер күнін байрам етеміз. Әсейлерді байрам менен құтылайық. Һәм яңа дәріс эшләйік. Мен хабар yazғандар, рәхмәт. Нимә эшләйек? Яңа катнашучылар килә һәм сорайдылар. Рөстәм бей, без нимә эшләй алабыз дип. Эш әлбиттә бик күп. Шуларның береһе безнең баш бит күрһәтелеп барган бүгенге көн мәгълүматын аныклау, тулыландыру һәм яхшырту. Был яһәттән эш бар. Шуның өчен менә күрһәтәм, нимә эшләргә мөмкин. Шуның өчен ноябрь календарына күсәйек. Һәр бер көнгә мәкалә язылган, бүлектәр бар. Башта без байрамдар бүлектерен тикшереп сыгайык. Әлбиттә, бүгенге көнгә баш биттә күрһәтелгән мәкаләне катнашучылар үзгәртә алмай, төзәтә алмай, аны хакимдар гына эшләй ала. Шуңа күрә башка көндәрдә, баш биттә күрһәтелмәгән көндәрдә үзгәртергә була. Әйтәйек, бunda астта календар бар. 27 ноябрьдә алайык. Без алдан караган, бunda диңгез яулык гаскәрләре көне дип язылган. Без аны диңгез пехотасы көне дип атарга булдык. Шуның өчен текстты үзгәртергә тигән төймәгә басабыз. Һәм табып диңгез яулык гаскәрләре дигәнне алыштырабыз пехота дип. Пехота көне яздырып куябыз. Артабан шулай итеп байрамдарды тикшереп сыгып, әлбиттә карарга була башка тел бүлекләрендә нинди байрамдар бар икәнен. Безнең татар бүлегендә, телендәге бүлектә Фәрхәт бик матур итеп оештырган бу эшне. Моннан карап үрнәк алырга була. Әйтәйек, Испаниялы укытучылар көне. Моны күчереп алайык үзебезгә. Испаниялы укытучылар көне. Күчәйек. Мәкалә. Икенче тел бүлегеннән күчереп алу хилафлык каналмай. Эшләргә була, чөнки ирекле мәгълүмат. Монда дәрәсәдә тәхәббәр. Испанияны хәреф буенча алда булган. Моннан күрәйек. Укытучылар. Уларда кытка террорына дефис куллангандар, улар Испания дип язайык. Бездә бәлки улай түгелдер дә. Укытучылар көне. Көне укыту. Көне карап сыгарга дияк. Испанияны ике тапкыр күрәде. Безгә мөхәррирләргә кирәк. Бу Испанияны алып ташларга кирәк. Бына шулай дәвам итеп, һәр бер көндә карап сыгып, нимәнелер охшаганды безгә күчереп алырга була.
Былай тикшерелик. Аңлашылмаган неме булса, шикленһәгез сорагыз. Өйрәнегез. Әлегә шуның менән тамам. Рәхмәт, уңышлар.